Табигать анабызны урман сулыкларны ничек итеп шүпләүдән сакларга, көн күреш калдыкларын айырым җыю буенча нәрсәләр эшләргә, шүп җыйган өчен түләү тарифларын ничек киләргә. Татарстан радиосы тыңлаучыларын шушы һәм экологик илкүләм проектларының үтәлешенә бәйле сораулар да кызыксындыра. Татарстан экология һәм табигый ресурслар министрының беренче урынбасары, әйләнә-тирә мөхитне саклау буенча дәүләт инспекторы Фаяз Шакиров яңа көн манзарасының туры эфир тапшыруында шуларга тукталды. Безнең кайбер сорауларга да җаваплар бирде. Хәерле иртә, Фаяз Фәниевич. Министрлык тарафыннан табигатьне саклауда нинди эш алып барыла? Калдыклар өлкәсендә закон бузу очраклары безнең гомумән закон бузу арасында инде 50%-ын тәшкил итә. Мисал өчен без елга 5000 закон бузу очрагы билгеле була икән, шуның 2000-нән артыгы инде менә көн күреш сәнәгать калдыклары, төзелеш калдыклары өлкәсендә инде. Контейнерлар, бүгенге көндә бункерлар белән тәкъдим итү эшләрен инде башкарма комитетлар алып бара, ләкин монда әле эшләр күп, чөнки менә Казан шәһәре тирәсендә кайбер поселокларда зур поселокка 1-2 генә бункер, шуңа күрә инде монда региональ оператор моны чыгарып та җитә алмый, һәм инде менә мондый шүплекләр барлыкка килә. Тагын шуны әйтеп үтәр идем, төзелеш калдыкларын, сәнәгать калдыкларын менә бу контейнерларга, бункерларга ташлау тыела. Монда инде без Эчке эшләр министрлыгы белән дә, башкарма комитетлар белән дә рейдлар үткәрәбез, чөнки менә бу төзелеш калдыкларын ташлаган өчен административ җаваплылыкта каралган. Монда инде юридик затларга 250 меңгә кадәр, физик затларга 5 меңгә хәтлек административ җаваплылык каралган. Шулай ук менә бункерга ташлау очраклары, бункердан тыш инде безнең елга 1000нән артык шүплекләр юкка чыгарыла. Бу да инде безнең көнкүреш төзелеш калдыкларын тиешле җиргә, бу инде полигоннар безнең тиешле җир, барып җитмәүләре аркасында менә безнең басуларда, урман кырларында, елга кырларында шүплекләрне барлыкка килүгә китерә. Монда инде без инде закон бузучыны тота алганда административ җаваплылыкны инде закон бузучы тота, инде biz инде шүплекне генә табабыз икән, монда инде әлбәттә тыгыз элемтәдә муниципаль районнар белән эшлибез. Хәзерге шартларда көн күреш калдыкларын айырым җыеп урнаштыруның да әһәмияте арта бит. Бүгенге көндә шүпне айырым җыю буенча инде безнең региональ операторлар алдында да бу бурыч тора, әкренләп бу эшне кертергә кирәк булачак инде. Монда инде безнең территориаль схема буенча да төрле сортировочный станциялар, пунктлар каралган районнарда инде районнары билгеле, ләкин моны көтмичә бүгенге көндә безнең районнарда, шәһәрләрдә, менә Казан шәһәрендә һәр башкарма комитетының сайтына кирип карарга була. Пластмасс җыю пунктлары, шиша җыю пунктлары, шулай ук батарейка җыю пунктлары да бар, алар әз түгел. Монда инде безнең гражданнарыбыз шул ук кагазны, макулатураны сдавай итү пунктлары да бар, гражданнарыбыз илтеп монда тапшыра алалар. Бүгенге көндә менә экология министрлыгы да инде biz ayırım proyekt ekosfera degan proyekt üstünde işleybiz. Her munisipal rayonda bugün gündəli birinci obyekt menə Түбәнкамы şəhərində açıldı. Аккумулятор, батарея җыю пунктлары да her munisipal rayonda açılacaq. Радио тыңлаучылар, безнең телевизор караучылар тарифлардан канәгать түгел. Сез нинди тәкъдимнәр кертә аласыз? Бу тарифлар буенча, вакытында шүп чыгару буенча гражданнарыбыздан мөрәҗәгатьләр килеп тора. Бу очракта инде без тарифлар комитетына мөрәҗәгать итәбез. Менә тарифлар бит инде алар гомумән Россия Федерациясының постановлениесе белән билгеләнгән. Шуңа күрә монда региональ операторы да, башкарма комитетта моны тиз генә үзгәртә алмый. Ләкин без менә бу халыктан булган мөрәҗәгатьләрне даими рәвештә тарифлар комитетына биреп торабыз. Чөнки атна сайын тарифлар комитеты региональ операторлар, тиешле министрлыкларны җыеп, атна сайын менә шу халык мөрәҗәгате буенча килеп чыккан проблемалар буенча даими рәвештә киңәшмәләрне үткәреп торалар. Хәзер кышын шәһәр бистәләрдә карны көрәп яки эретеп тиешле урыннарга ташып урнаштыру мөмкинлекләре нинди? Бу эшне тиешенче дәрәҗәдә кыш башланганчы әзерләп башкарып куя. Монда инде безнең өстән экология министрлыгы өстендә контроль әлбәттә, чөнки бу өлкәдә дә закон бузу чараклары ел дәвамында күп билгеле була. Беренчедән, безнең инде кар менә Казан шәһәрендә плавильный станцияларга чыгара, кар итү станцияларына, алар Казанда 6 станция эшләп килә.
мындай кар эритүү станциясы. Инде көчле бураннар, кар күп яуганда инде мындай очракларда инде башкарма комитетинен айрым билгеләнгән җирләре бар. Алар да экологик таләпләргә туры килергә тиеш. Су саклау зоналарында булырга тиеш түгел. Менә бу канализациялар кырында булырга тиеш түгел. Асты бетонированный булырга тиеш. Һәм инде алар монда инде җаваплы организацияны билгеләргә тиеш. Чөнки без яз көне җәйк менә июньнәрдә инде кар эрегәч, моны инде үзебез анализлар алып, җирнең, туфракның анализын алып, бу кабул итеп алабыз бу территорияларны. Ягъни рекультивацияләгән булырга тиеш. Пандемия вакытында экологик илкүләм проектларын үтәү эше ничек бара? Кайсы юнәлешләргә өстенлек бирелә? Пандемия әлбәттә безнең эшкә дә инде үзгәрешләр кертте, ләкин без эшне туктатмадык, чөнки безнең гражданнарыбыз пандемия булырга карамастан, гражданнарыбыз, закон бузучыларыбыз ачыкланып торды ел дәвамында. Узган елга караганда закон бузучылыклары әзрәк булса да, ләкин алар булды. Инде монда табигатькә зыян китерү турында бара, инде табигатькә зыян китерү очраклары, инде илкүләм проектлар буенча эшләр шулай ук туктатылмады. Экология илкүләм проекты буенча быелга инде 2 миллиард 890 миллион сум күләмендә акчалар каралган. Бу инде Идилне сауыктыру федераль проекты, бу урманнар буенча да федераль проект, бу безнең Чиста ил проекты, федераль проекты. Монда инде чүплекләрне рекультивациялау бара. Чиста ил проекты буенча бу Түбән Кама районында, Мизәлә районында, Саба районында инде Идилне сауыктыру программасы буенча. Казанда, Алабугада, Алабуга шәһәрендә, шулай ук Әгерҗе районында, Тукай районында да шулай ук чистарту кормаларын реконструкциялау эшләре алып барыла. Инде киләсе елларга без инде бүгенге көндә проектлар әзерләп, бу эшне федераль бюджеттан, республика бюджетыннан шулай ук акчалар җәлеп итеп, бу проектларны дәвам итү дигән максат безнең алда тора. Табигатькә зыян китерү очраклары законсыз чүплекләр турында кая мөрәҗәгать итеп була? Кайнар линия телефоны эшлиме? Ел дәвамында безнең гражданнарыбыз бик актив безнең белән бергәлектә эшләп килә дип әйтер идем, чөнки елга 10 меңнән артык мөрәҗәгать килә безнең төрле линиялар буенча. Инде бу халык контроле, мәктәби патруле, безнең WhatsApp, Telegram каналларда эшләп килә. Моны инде безнең сайтларга кирип аларга күрергә була инде информацияны. Ләкин безнең инде тәүлек буенча инде кайнар линия телефонында эшләп килә. 267 68 67 телефоны буенча. Тагын шуны әйтеп үтәсем килә, менә һәр бит инде яңа ел бәйрәмнәре җитә. Бу бәйрәмнәрдә дә безнең даими рәвештә территориаль идарәләрдә дежурныйлар эшләп, халкыбыздан, гражданнарыбыздан мөрәҗәгать алып, реагировать итәчәкбез инде. Безнең республика халкын киләсе яңа еллар белән котлап үтәм инде. Тазалык, тынычлык, гаиләләрендә, эшләрендә уңышлар телим һәм киләсе елларда да безгә бергә бер-беребезне аңлап, табигатьнең чисталыгы өчен бергә эшләп яшәргә язсын.